Эфирда яңалыклар вакыты студияда Лейсан Галиева исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Мәктәптә кәрәзле телефоннарны тойдылар. Күпләп мәктәптә телефон белән кулланалар. Азнакайның слэш командасы бүтін Россия җиңүчесе. Алар зур уңышларга ирешеп кайттылар. Әлмәт кыш бабайы кунаклар кабул итә. Всех жителей Альметьевска с Новым годом! Мәктәпләрдә яңы кагыйдәләр, шуларның берсе хәзер дәрес вакытында укучыларга телефоннан файдалану тыела. Бар тик гадәттән тыш очракларда гына аны кулга алырга мөмкин. Россия президенты Владимир Путин шундый карарга кул куйган. Бу беренчедән уку процессына комачауламау максатыннан эшләнә, икенчедән укучының бар тик үз башына гына ышануы өчен. Әлеге яңалыкны укучылар, укытучылар һәм җитәкчеләр ничек кабул итте? Җавабын Алсу Әхмәтҗанова белә. Хәзер дәресләрдә кесә телефонын берничек тә эшкә җигеп булмаячак. Парта астыннан күчерүләр, телефонда аралашу, уен уйнау. Булар инде хәзер иске гадәт булачак. Укучы дәрестә бары үз көченә ышанып, игътибарын бары дәрес материалына юнәлтеп укырга тиеш. Без сораштырган укытучылар да, укучылар да карар белән килешә һәм кабул итә. Без бу закон белән таныш. Бу закон бик вакытлы кабул ителгән, чөнки чыннан да балалар күпләп мәктәптә телефон белән кулланалар. Бу уку процессына бик комачаулык итә, шуңа күрә дәресләрдә бигрәк тә балаларның телефон белән куллануы кирәк түгел дип уйлыйм мин. Я считаю, что мобильный телефон не нужен в школе. Я считаю, что наше государство приняло правильный законопроект, который может повысить квалификацию учеников в будущем и увеличить их работоспособность на более дальней дистанции. В школе они нужны только для связи и для важных дел. Хәзер укучылар кесә телефоннарын дәрес башында ук укытучыга тапшырып, соңыннан гына ала. Кирәге булмаса бөтенләй алып килмәскә тиеш. Ата-аналарның да күпчелеге мондый яңалыкны хуплый. Алар фикеренчә, бу балаларның белем сыйфатын яхшыртуга ярдәм итәчәк. Ата-аналарда бары тик бер генә сорау: бала белән ничек элемтәгә керергә? На сегодняшний день очень хорошо. Теперь мы законодательно можем объяснить наше решение о том, что мы не разрешаем использовать телефоны, использовать телефоны на уроке. Учителям будет легче с точки зрения, что дети не будут отвлекаться на телефоны, но у родителей возникают вопросы, как связаться с ребенком в течение учебного дня. Ситуации бывают разные. Классный руководитель всегда на связи с родителями. Алсу Әхмәтҗанова, Рамил Базартинов, Яңалыклар вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бердәм Россия партиясының җирле бүлекчәсендә азнакайлыларны Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Рөстәм Мөхәммәдиев кабул итте. Анда шулай ук муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин да катнашты. Җитәкчеләр шәхси үтенеч гызерләр белән мөрәҗәгать итүчеләрне кабул итеп кенә калмады, теләкләр чишысы акциясендә дә катнаштылар. Очрашу физик мөмкинлеге чикле балаларга яңа ел бүләкләре өләшү белән башланып китте. Теләкләр чишысы акциясендә бу юлы Бәхет Ибраһимовлар гаиләсенә елмайды. Спасибо большое, получили подарки сегодня от Единой России, от Марселя Зуховича. Было очень прекрасно. Один ребенок, конечно, не присутствовал, один заболел, но вот с одним пришли, получили. На елке желания получили одно желание. У нас подарили велотренажер. Депутат янында 10-га якын азнакайлы булды. Аларның һәрберсенең мөрәҗәгатьләре каралып, мөмкинлектән чыгып ярдәм күрсәтеләчәге турында әйтелде. Алга таба җитәкчеләр шәһәрнең 6-нчы балалар бакчасында булып, анда тәрбияләнүчеләргә яңа уенчыклар бүләк иттеләр. Балалар бакчасына уенчык бүләк ит акциясе Азнакай районында инде матур традициягә әверелде. Действительно, ежегодная уже традиция. Мы закупаем для наших детских садов игрушки. Ну, во-первых, игрушки, они имеют привычку ломаться, поэтому надо их постоянно обновлять. И более того, еще, значит, появляются новые игрушки, и детям тоже интересно, вот когда новая игрушка у них появляется, или у кого-то увидеть и так далее. Поэтому они с большим нетерпением ждут, когда вот приблизится Новый год.
Әлеге балалар бакчасы районда иң зур бакчаларның берсе исәпләнә. Бирегә 200дән артык бала йөри. Безнең ел сайын, яңа ел алдыннан, без инде үзебезнең җитәкчеләребез белән, депутатларыбыз белән, Руслан Набилович белән балалар бакчасына барабыз. Һәм үзебезнең балаларыбызны якынлашып килүче яңа ел белән котлыйбыз. Менә бүген дә без 6нчы балалар бакчасында бик күп уенчыклар алып килдек. Балалар матур итеп чыгыш ясадылар. Җитәкчеләр шулай ук мөмкинлеге чикле балалар төркемендә тәрбияләнүчеләргә дә уенчыклар өләште. Без барыбызда шушындый зур бүләккә бик шат. Чын күңелебездән администрациягә, Марсель Шайдуллин, Зөфәр улына бик зур рәхмәт әйтәсебез килә. Шушлай безнең балаларыбызны сөендергән өчен барыгызга да бик зур рәхмәт. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт Кыш бабайы кунаклар кабул итә. Нефтче мәйданында Кыш бабай резиденциясе ачылды. Әкияти тосымчы һәм аның ярдәмчеләре үзләренең кечкенә кунаклары өчен яңа ел квест әзерләгәннәр. Бирдә катнашучылар бәйрәм мәйданчыклары буйлап йөреп призлар яулый ала. Шын Кыш бабайның биләмәсе Великий Устюгтан 12 000 километр ераклыкта урнашканга, аның янына кунакка бару җиңелләрдән түгел. Шуңа күрә соңгы елларда калабызда аның резиденциясен эшли. В преддверии новогодних мероприятий, во время праздничных каникул, благотворительным фондом Татнефти при поддержке компании организован ряд интересных и добрых мероприятий для наших детей, для наших жителей и гостей городов и районов Юго-Востока Республики Татарстан, а также в зоне деятельности нашей компании. Яңа ел квесты шәһәрнең 13 ноктасын үз эченә алачак. Станция аша үтәр өчен һәр мәйданчыкта яшеренгән QR-кодны телефон сканеры аша үткәрергә кирәк. Кыш бабай резиденциясе квестның финиш ноктасы булачак. Хочу поздравить всех жителей Альметьевска с Новым годом. Әлмәттән тыш Кыш бабай резиденциясе 12 шәһәрдә үз ишекләрен ачачак. Әлмәт Кабат триатлон үзәгенә әверелде. Колабызда хәвәскәрләрне берләштергән спорт чарасы узды. Ярышларда хатын-кызларда, ир-атларда катнаштым. Урта яшьтәге спортчыларны берләштергән көчлеләр бәйгесен Лина Хәсәншина да күреп кайтты. Гадәттә урамда уздырыла торган триатлон ярышлары бина эчендә узды. Шуңа күрә аның исеме дә Мирас индор триатлон дип аталды. 35 катнашучыны берләштергән спорт чарасында 25 ир-ат һәм 10 хатын-кыз катнашты. Хәвәскәр триатлончыларны җәлеп иткән ярышлар күпләр өчен беренче көч сынашу булды. Алар 300 метр йөзәләр, 8 километр сайклда үтәләр һәм 2 километр йөгерәләр. Бүгенге соревнованиедә монда безнең любительләр катнаша. Алар безнең районнан гына түгел, башка республикадан да килделәр, Россиянең бүтән төбәкләреннән да килделәр. Республикабыз һәм калабыз кунаклары арасында Мәскәүлеләр һәм Мурмансклылар, соңгылары арасында Беляевлар гаиләсе. Мы вообще родом с Лениногорска, сейчас в отпуске здесь. Приехали в отпуск, заодно пробежали. Хотелось попасть на летний триатлон, который в Альметьевске ежегодно проводится. К сожалению, отпуск это не позволяет. От соревнований всегда много положительных эмоций. Радость в конце, чувство удовлетворения. Хорошо. Ну, я ее поддерживала, мама, давай. И сказала, порви их, как лента ножницами. 2 человека. Самая моя хорошая поддержка. Һәркем ярышларның яхшы оештырылуын ассызыклады. Әлбәттә инде Мирас спорт комплексында булдырылган заманча шартларны тиешенчә бәяли алды. Моннан 5 ел элек Татнефть компаниясенең Әлмәтлеләр һәм төбәгебез халкына ясалган бүләге үз функциясын тулысынча үти. Лина Хәсәншина, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Ознакайның Следж хоккей командасы Казан шәһәрендә узган бөтен Россия турнирында катнашып, лаеклы 2нче урынны яулады. Нәк 1 ел элек Татнефть компаниясе ярдәме белән оешып, кыска гына вакыт эчендә зур уңышларга ирешкән спортчыларны район җитәкчелеге котлады. Илнең төрле төбәкләреннән килгән 16 команда составында 170 спортчы көч сынашкан. Алар арасында Ознакайның Алга командасы да бар. Команда составында малайлар гына түгел, кызлар да шөгыльләнә. Кыска гына вакыт эчендә әзерләнеп, алар зур уңышларга ирешеп кайттылар. Бары тик Луганский командасыннан гына калышып, алар лаеклы 2нче урынга чыккан. Һәм менә ул көч кубогы. Зур дәрәҗәдә ясалган Татнефть арена, бу безнең Акбарсун торган арена. Зур арена, бүтән әйбер каралган. Беренчедән анда даже тур эфир бар иде. Бүтән уеннарны ата-аналар, туганнар, дуслар карап баралар уеннарны прямой эфирдан.
Уенчыларны котларга район җитәкчеләре, спортчыларның әти-әниләре, иганәчеләр дә килгән. Беренче ойын булды второй категория белән Грозный белән уйнадык. Анда без 1-0 җиңдек. Но потом инде Луганск булды. Ансында инде мы проиграли. Но так мы по очкам, по буллитам выиграли инде. Первый раз это было, мы не ожидали, но мы все рады. Бик зур рәхмәт Ринат Илшатовичка, тренерга. Слэдж хоккей уенчылары ярышлардан күтәренке кәеф белән кайтканнар. Бары тик алга, яңа җиңүләргә диләр алар. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінге шулар иде. Мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнуддинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.